Үй туған тіл, иң матур тіл. Әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Хөрмәтле милләттәшләр, туганнар, дуслар. Татар телебезгә камил булган, нәфис телебезгә әлегә куркыныч яный. Без үз телебез белән горурланып яшәмәсәк, җиребез, илебез, динебез белән горурланып яшәмәсәк, тарихыбызны югалту мөмкинлеге бар. Тарихыбызны югалтсак, киләчәгебезне дә югалтачакбыз. Чөнки телсез халык чыннан да ул юкка чыгачак. Татар теле югалса, дуслар, уйлап карагыз, туганнарыбыз белән, булачак балаларыбыз белән, әти-әниебез белән нинди телдә аралашабыз? Без бит Татарстанда яшибез. Татарстанда яшибез икән, татар телен бер һичшиксез өйрәнергә кирәк булачак. Минем уйлавым шулай. Татарлар, уяныгыз.